رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو آملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن أصبقي ما يدوشو نبني ما يوسيتي نوتي قرآن رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن أصبقي ما يدوشو نبني ما يوسيتي نوتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Бүгінгі күнде біз Янорус ауылында балалардың конкурсына жиылдық. Бұл мына осы күнде бик һәйбәт тұра, ямғыр яуып, бәрәкәт яуып. Біз шуңа бик шатлып, балаларға әхлак түгіттерге балалардың бұндай нелері бірінші тапқыр қатынасам. Бик шатмын. Балалар ошо неде динге тартылып кеткен әрине. Динде белеп, үйреніп, әрбір мына Янорус ауылында бірінші тапқырына өткерілмейді. Көп тапқырлар болды. Аллаға шүкір. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Biz bugün Янорус авылына келдік. Мұнда дини Құр'ан оқу ярышлары була. Бұл ауыл ошо Ишимбай районында дин буенча яш буынды динге әзерләү буенча иң яхшы авыл булып исәпләнә. Хатта ошо райондың үзәге дип әйтергә була. Монда ел сайын Құр'ан оқу ярышлары оештырыла. Ел сайын ошында Ишимбай районының төрле авылларынан имам хатиблар киләбез. Илшат хәдрәт итәксендә ошында матур итеп Құр'аннар оқу оештырыла. Шуның өчен без монда ярышка килдек, ләкин монда ярышның мәгънәсе монда еңү түгел, ошо ярышта катнашып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен Құр'ан укып, дуалар кылып. ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو آملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان Dur батыр сарага йылганыгыздар менә балалар хәзер бүген Коръән укып ярышасаклар. Һез бу сарага озак кыйылдыгызмы? Ие, 2-3 ел әзерләндек, Коръән укыдык. Бунда һезне кем өйрәтте бу Коръән укырга? Безнең Коръән укырга рәштә хәзерләтте. Һез теләп йөрисезме? Үз теләгегез белән йөрисезме? Ие, теләгем йөрдем. Охшаймы һезгә? Ие. Гарәп хәрефләрен барыгын да беләсезме? Ие. Бу сарага һез беренче тапкыр катнашасызмы? Юк. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو آملي لله ولحفظ Құр'ан ярышында бірінші тапқырбыз. Мына тағы екі қыз алып келдім. Малайымды алып келдім ярышқа. Құр'ан ярышы бойынша болғас. Құр'анды үйренелер, фикірлерге үйренелер, бір-бірімен аралашалар. Бик шатмын шундай ялыш ұйыштырғандарына. Бөләк үшін түгіл де, әмәлекенде хаманда халық динді білерге тырыша. Шуайында біздің келешегіміз яшьләрдә. Шулай болғас енді шундай ұйыштырушыларға рахмат білдіргім келе.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو آملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن أصبحي ما يدرس لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayırlı günler olsun, hayırlı saatler bolğundan izgili ömürler bolsunlar. Allah Teala'nın rızalığında bolarga nasip bolsun. Allah Teala'ga rahmat. Bugünkü günde imamlar, meşitler, balalar, abalar, abzılar jıyılganbız. Närsege jıyılganbız? Allah Teala'nın izgi kitabına, Kur'anına, dinimizge, edepke, tertipke, bereketke. İnşallah mına şuşu программаны шушы нияттеребезне алып барганда хәзер барлык участникларыбыз иншаллах по очереди хәзер тәүдә аңлатып китеп иншаллах общее выступление шуның конкурслар башлана. Барыгызны тәбрикләйбез. Хәерле көннәр, хәерле сәгатьләр булсын. Иншаллах Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте барыбызга да булсын, авылларыбызга, җиребезгә, халкыбызга. Бисмиллах, барыгызга рәхмәт. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Здравствуйте, дорогие гости, участники конкурса и односельчане. Хаумагыгыз хөрмәтле килгән кунактар, конкурсанттар, авылдаштар. Бүген без зур матур сарага Коръән уку ярышына йыелдык. Ул безнең Янырс авылында икенче тапкыр узгарыла. Үткән ел унда 200-гә якын кеше катнашкан иде. Бүген дә бұл ярышка республикабызның бик күп райондарынан балалар килгән. Балалар безнең киләсәк. Һәм безнең төп максатыбыз тәртипле, тауфиклы балалар үстерүдә. Диндең өйрәтүе тәртиптә, әдәптә, изгелектә. Подобные мероприятия организуются не для того, чтобы порадовать чье-то тщеславие, а чтобы вызвать интерес к Корану, укрепить знания, духовность и, разумеется, чтобы не прерывать традицию хафизов, передающих священные тексты из уст в уста. Для торжественного приветствия слово предоставляется имам Мухтасибу, руководителю религии по Ишимбайскому району Хафизову Ильшату Ануровичу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم محترم جماعة المسلمين ошондой мүбәрәк орынга йыелдык, мүбәрәк мәҗлескә йыелдык. Алла субхана ва тааля рәхмәт бәрәкәтләрен насыйп итсен һәммәләребезгә, һәм ошо урындарга, ошо мәсҗидләргә, ошо авылларга иншалла. Коръән уку, Коръән ятлау ул зур эш. Балаларыбызды Коръәнгә өйрәтһәк, ул балаларга өмет була. Ул балалар тауфиклы, хәерле, тәрбияле булып үсә. Шуның өчен ата-әсәләр, олытай өләсәйләр
үзенең бөтен көсен халырга тиеш, үзенең балаларының, ен-янсәрләренең Коръән укуына. Бұл балалар бәлки әле аңламайдыр да, нинди хазинаны алар тотып торалар. Олардың улы төйләсәйләр аңлай шул хазинаның кадерен. Безгә лә аңламаһалар да шул балаларга шул хазинаны кулына тоттырайык, ятлаттыртайык шул Коръәнде. Белһендер, үскәс һөйенеп йөрүдер, әлдә ятлаган бит әле бұл сүрәләрдә, бұл Коръәнде дип. Ни тиклем күбрәк ятлаһалар, шул тиклем аларның дәрәҗәләре күбрәк артыграк буласак, аларның тәрбияһе хәерлерәк буласак. Дини тәрбия иң яхшы, иң күркәм тәрбия. Шул тәрбияне алып калһындар алар. Әлеге вакыттың афаты тәрбияһезлек, юнһезлек. Телевизорда ассаң да, радионы ебәрһәң дә, тышка әйләнеп караһаң да, бөтен урында юнһезлек. Элек алай булмаган. Ана шу юнһезлеккә каршы фақат дини тәрбия менән генә турып була. Әгәр дә без балаларыбызны мәсҗид юлында йөртһәк, мәсҗид тәрбияһен алдырһак, шул вакытта гына ул балаларда өмет була. Ул балаларның киләсәге хәерле була. Ата-әсәләре өчен дә хәерле була бу, улы төйләсәләр өчен дә хәерле була. Хәерле тәрбия алһындар. Тәртипле, юнсел бала булып үсһендер. Шул хазинаны без ул балаларга тоттырайык кулына. Белһендер, аңлаһындар. Аллаһ субхanahu ва тааля ошо балаларга хәерле тәрбия бирһен. Иншалла киләсәктә мәдрәсәләргә кирип, тәрбияләрен тагын да ныгытырга насыйп итсен. Һәм шуны ахырда әйтеп киткем килә. Әгәр дә балаларны өйрәтһәк Коръәнгә, дингә, ләкин тәрбияһен өйрәтмәһәк, бу әле яртылаш кына була. Аларның тәрбияһен дә карарга кирәк. Аларның яшәгән, уйнаган мөхите яхшы булырга тиеш. Әгәр дә улар өендә Коръән укып, тышка чыккастан тәмәке тартып, юнһез тормыш көткән балалар белән аралашса, аларның тәрбияһе шундый юнһез буласак. Шуның өчен ошо балаларды үскәс 9 класстан 11 класстан мәдрәсәләргә бирергә кирәк. Мәдрәсә мөхитендә тәрбияләнһендер. Шул вакытта тагы яхшырак буласак. 9 класстан Казанга мәдрәсәгә бирергә була, Өфөгә мәдрәсәгә бирергә була. Әгәр дә бұл балаларның мәдрәсәгә барырга теләктәре булса, без направлениелар язып бирәсәк, без иншалла мөмкинчелек булган кадәр аларны урынлаштырырга тырышсак без шул мәдрәсәләргә. Шул мәдрәсәләргә кирһендер, үзегә түйенеп йөрергә тонан. Ва ма тауфиқ илля биллахи ал-алиyyil азим. Поприветствуем многоуважаемую гостью сегодняшнего мероприятия с Уфа Российского Исламского университета от Верховного муфтия Талгата Таджиддина Савича Лилию Ханум, преподаватель по религии, обладатель магистратуры. Хөрмәтле авылдаштар һәм балалар һәм ата-әсәләр, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Балалар, хәтта ошо конкурска килүегез менән тәбрик итәм. Һеҙгә уңышлар теләйем. Аллаһ Тәгалә һеҙгә ярдәм бирһен. Һеҙгә ҙур афарин. Шулай итеп катнашып, һәр йылда күп балалар менән ничәнче йыл киләләр бит инде. Һәр йылда катнашабыз. Һәр вакыт шулай тараш булабыз. Һәм бүген улларга әйтер һүҙем бар ине, балаларга булган тәрбияне бүгенге ата-әсәләргә, менә минем яшьтәге ата-әсәләргә кире карап сыгырга кирәк. Ягъни пересмотреть. Чөнки менә ошонда утырган олы инәйләр, алар үзләре яшәгән вакытта шул тәрбияне үз көенә алып барганнар. Аларның үзләренең системаһы булган, алар белемдәре булган, шулай ук ата-әсәләрнән, инәйләрдән калган белемнәре булган. Әмма менә минең яшьтәге кешеләр, ошо балаларның ата-әсәләрнең яшендәге ата-әсәләрдә бу белем ничектер үзгәреп китте. Ничектер югалып калды.
ирдің һәм хатындың гаиләләге роле ничектер үзгәрде, алмашынды бу очракларда. Бәлки авылда был ул хәтле күренмәйдер, әмма авылда был бар. Шулай ук зур калаларда был бик нык күренә. Шуның өчен бүген гаиләләге хатындың һәм ирдің ролен кире карарга кирәк. Һәм шулай ук балаларга булган тәрбияне карарга кирәк кире. Чөнки бұл процесстар гаиләләге хатын һәм ир араһындагы мөнәсәбәт процесстары һәм тәрбия процесстары улар бөтенләй табигатькә каршы булган агымда китеп бара. Хатыннар ир ролен башкаралар. Ирләргә башка юл булмагач, алар хатын ролендә төшеп китәләр. Хатындар әлбиттә монда хаталары бик зур шулай ук. Һәм шуның аркаһында балаларга булган тәрбияле үткәрә. Бәлки безнең ошо минем яшьтәге ата-әсәләрнең бәлки белемдәре лә әзрәктер. Шуның өчен микән, яки оларга булган ихтирам, хөрмәт тә кәмегәндер. Оларны тыңлау, уларның биргән кәңәшләре менән эшләү бәлки юктыр. Шуның өчендер шундый хәлгә калды. Без монда мусулманнар дип әйтәләр күбеһе. Мин шәригать язган сагын эшләйм, һәм минеке дөрес була дип әйтәләр. Бұл зур хата. Чөнки табигатьтә лә исәпкә тотырга кирәк. Шәригать буенча эшләгәндә, шәригатьтән үзеңә кирәген генә, охшаганын гына алып, үзеңә файдалы булганын гына алып, икенче кешегә зулым кылу гаиләләргә бу дөрес түгел. Бүтән яктарда табигатьтә карарга кирәк. Хатынның табигаты нинди, баланың табигаты нинди, ата-әсәнең табигаты нинди, нинди мохтаҗлыклары бар гаиләсендә. Һәм шулай иттереп, шәригать белән бергә кушып, һәм шәригатьтән ысынап та язылганын алырга, үзеңә кирәген генә түгел. Шулай итеп, балалар тәрбияләһәк, әлеге бүгенге көндә булган күп проблемалар юкка сыгасак. Нинди проблемалар бар? Кешеләр күптәре зона комфортага китәләр. Нәмә ул зона комфорта? Телевизор, кино карап, дөнья турында уйламайдар. Кайда мин китеп барам? Нинди минең максатым бул дөньяла? Яшәйдәр. Телевизор караган, кино караган вакытта мие хүнә. Кешегә рәхәт, ул зона комфортлыгына утыра. Һәм кем уңа нәмә әйтә, шуны гына алып яшәп тик ята. Бұл беренче бәлә. Икенче бәлә шулай кузгалырга тырышмау. Бернинди дә максат булмау. Үзенчә генә яшәп яту. Шуннан тагы нинди бәлә? Күп телефоннарда утыру. Бұл шулай ук нидән килә? Тәрбиянең дөрес булмауыннан, мөнәсәбәттең дөрес булмауыннан килә. Әгәр дә без табигатьтә, кешенең табигатын элекке шулай йолаларда һәм шәригатьтә дөрес кулланып, һәм үзебезнең теләк булып, иң беренче теләк булып, шу гаилә тормышын кире карарга, дөрес куярга һәм тәрбияне, ошо проблемалар иншалла юкка сыгасак, Аллаһ Тәгаләнең әмере менән. Шул һеҙгә әйтә торган һүҙем мине. Рәхмәт тыңлағанығыҙ өсөн. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Слово предоставляется Мухтасибу по Гафурийскому району Ильхам Хазрату. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дәрәмді қардашлар, бүгін де елішті Құран ярышына. Құран ол бүтін кішілікке түшірілген біләбіт әрбірімізде. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Хайрукум ман тағаллама ал-Құр'ана ва ғалламаху." Һәдән иң хайырлыларыгыз ди Құр'анды өйрәнеп, башкаларга өйрәтүсе. Құр'анды ятлап кына алмайык, Құр'ан менән гамәл кылып яшәйек иншалла. Құр'ан менән гамәл кылып яшәйек иншалла. Бүгенге көндә инде Құр'ан мәҗлесләрендә генә үткәрелә, Құр'ан укыла. Әмма ләкин инде Құр'ан ул терекләргә төшерелгән, үлек бәндәләргә түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безгә ике нәмәгә калдырган: Құр'анды һәм дә
өзінің сүннәтін шуны өйрәнеп, иншалла, мәңгілік бәхетле болайық. Бәхеткә ирешергә Аллаһ Тәала насип итсен. Менә кешеләр күп кешеләрдән сорайм инде. Нигә Коръән укымайсың, нигә намаз укымайсың дигән, мин белмәйм дип. Белмәү ул гаеп түгел. Өйрәнмәү гаеп. Шуңа күрә менә мәктәпләрдә 11 ел укыталар. Аннан соң тагы 5 ел укыйлар. Хезмәт хакы өчен кайдалар яхшы эшләү өчен, урнашу өчен күпме көз халабыз, күпме укыйбыз. Менә җәннәткә керү өчен минимум менә фарзларда өйрәнергә кирәк иншалла. Барсабызга ла балларыбыз безнең киләсәгебез, аларда өмет, без үлгәчтә алар дуа кылып торалар иншалла. Шуңа күрә Коръәннән барыбызда гамәл кылып яшәйек. Ошындай кейинде оештыручыларга, катнашучыларга барыгызга ла Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Киләһе һүзде Татарстан Ислам колледжыннан килгән Илһам хәзрәткә бирәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм җәмәгать, мин үзем Сыгышым буенча ул Ишембай районыннан, Биксан авылыннан. Күп еллар инде уже Татарстанда хезмәт итәм. Менә сагыштырып мин нисә әйтәм, бу әйберләрдә һәр заман сагыштыруда файда бар, иншалла. Менә ошында үткәрелгән сара күп урыннарда даже Татарстанда үткәрмәйләр аны. Бар әлбәттә, зур масштабта да үткәрүчеләр бар. Әмма ләкин менә ошо кешенең башына җитү, ошо фикер акылына керү һәм дә ошо сараны, Коръән сараһын үткәрү, бу бик ней үткәрүче кешене мин кем икәнен дә белмәйм әлбәттә, кем икән ул үткәрүче, кем аның ярдәм итүче, кем оештыручы. Оештыручыларын беләм, әмма моның битендә төбендә тагын ни бар? То есть бу фикер бар. Ул фикердә өйрәтүче кешегә зур рәхмәт. Балларга нәсип юлын күрсәтүче кешегә зур рәхмәт. Иншалла, даже бу дөньяны ташлап китһә лә, иншалла аның артыннан зур бер из кала. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтмешләй, Коръән укытучы укыткан кешенең дәфтәре, гамәл дәфтәре ябылмаячак иншалла. Һәм дә ошо баллар безгә һуңыннан безгә дуа кылырлар дип өмет итәбез. Өйрәткәннәр өчен иншалла. Һәм дә Коръән бәйгеһе бар, һәм дә уйлайм киләсәктә бәлки Коръән менән хәдисләр өйрәнү, хәдисләр бәйгеһе лә бергә үткәрелһә, бәлки башка авылда, бәлки үзебезнең авылда үткәреп кем белә. Хәдис ятлау нейин бәйгеһен дип әйтәйек инде. Сакырганыгыз өчен зур рәхмәт. Иншалла Аллаһ Тәгалә кабул итсен барыбызның да эшебезне, гамәлләребезне иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Слово предоставляется гости Салаватской соборной мечети в составе ЦИДУМ России, преподавательнице по религии с большим стажем Гайше Ханум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Беренче Аллаһ Тәгаләгә шөкр итеп, аңа рәхмәтләремне белдерәм килә. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ошо мәҗлесләрдә оештыруга сәбәп итеп куйган кешеләргә рәхмәтләремне әйтәм килә. Алхамдулиллаһ, Аллаһ субханаһу ва тааля сәбәпчеләрен биреп, ошо мәҗлесләргә безгә йыгылырга насип итте. Беренче Аллаһ субханаһу ва тааляга рәхмәтләр һәм шөкранәләр булсын. Ошо мәҗлесләргә уже беренче тапкыр түгел инде, икенче түгел, өченче тапкыр бәлки йыгылырбыз. Алхамдулиллаһ, бик матур, бик күркәм үтә, һәм дә балалар елдан-ел үзләренең тырышлыкларын безгә арттырып күрһәтәләр. Аларның ошо бәлки ошо мәҗлесләрне үткәрү сәбәп тә булып торалар балаларның тагы алга ынтылышына дип уйлыйм. Бу бик зур эш, һәм дә мин ошо эште тагы ныгытып дәвам итүләрен теләп калыр идем. Һәм дә әлбәттә Коръәни Кәримде укуды безгә балаларга, үзебезгә һәммә вакытта ташларга түгел. Безгә һәммәбезгә лә көн һаен бу Коръәни Кәримдә Аллаһ субханаһу ва тааля укып торуга насип итсен. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткән хәдисендә
Öylerinizde kabirge eğlendirmeniz de öylerinizde Kur'an-ı Kerim'de okuyunuz de. Kur'an-ı Kerim'de oku, o öylerimizi diriltu. Kur'an-ı Kerim okulmagan yurt, o kabir menen tinlenilgen yurt. Toyist anda ölükler yaşayan ku. Bizim kalplerimiz terigine bulup turun için, her vakit terik bulup Allah subhanahu wa ta'nın istat tutun için elbette Kur'an-ı Kerim'de okup turu bizge teyişli. Şunun için de hemen bizge Allah subhanahu wa ta'ala bilmegenlerge şul Kur'an-ı Kerim'de öğrenirge, bilgenlerge tağlamat üretip, tecvidlerini dürüstlep, harflerini dürüst etip, inşallah öğrenirge nasip etsin. Hem de elbette bu öğrenülerimizde bize tek Allah subhanahu wa ta'la'nın rızalığına erişu için gene bulun dip dileyim. Hem de elbette balalarga dur rahmet, balalarga aldığı günde alardın mümkünçilikleri dur dip ümit etebez. Alarga aldığı günde Kur'an-ı Kerim'den Garip dilindegine tugul, belki dürüst etip anlargala, Garip dilini öğrenip dürüst etip anlargala nasip bulhan inşallah ta'ala. Hem de Kur'an-ı Kerim'de okup bana tugul, anın menen gamal etip yaşarga nasip bulhan. Balalarga hem bizgele elbette. Hem de şunun ile bizge Allah Teala'nın rızalığına erişirge nasip bulhan. Bargızga dur rahmet. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Келесі сөзді Рощинский совхозынан келген Назирулла Хадратке береді. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. En birinchi Allohni maqtayim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam barcha payg'ambarlarga ezgu salvatlar. Shundan kim shunday majlislarni boshlagan, alhamdulillah, Alloh tabaraka va taolo ularning ezgu ishlarini qabul etsin. Kelajakda Alloh tabaraka va taolo shu ishlar davomli bo'lsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi: "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man tabi'ahu ila yawmil qiyamah." Kim ezgu ishni boshlasa, azag'i kishiga qadar kim shu ishni davom eta, shu birinchi kishiga shunday ezgilik borib turadi. Alhamdulillah, bu Qur'onning kitob, bizning ishdan ulug'lardan shunday bizdan ish borligiga kelsa, biz bolalarimizda shunday muhabbat solib olsak, yaratuv shu kitobni kishi yaratsa, alanamashli. Alhamdulillah, вот хвала Всевышнему и благословению всем пророкам. Алхамдулилlah. И очень благодарю всех, кто это организовал, это мероприятие. Изречение пророка, саллаллаху алейхи вассалям, есть, кто начал хорошее дело, и тому человеку, который начал этого, и до последнего человека, который будет продолжать этого, тому будет такие же награды. Иншаллах, это очень хорошая притча арабская есть. Маутуль фата хаятуху. Смерть прекрасного, хорошего человека, и это есть его жизнь. Начинается его жизнь. Поэтому в истории посмотрите, ученые, грамотные люди, когда они живы, имам Бухари, другие, когда они живы были, их никто не знал, их не уважали, они мучением, они трудно жили. Но после, когда они из этого мира уходили, тогда они начали жить. Если наши дети, если наш труд, если мы сможем в наших детей вложить в их сердцах любовь, уважение к эту книгу, то, иншаллах, они будут сами грамотными детьми, будут и в учебе, и в школе, и в производстве, и в жизни, и всегда. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. Аллах Табарак в Коране говорит: скажи людям, пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, что эта книга не спасла тот, который секрет небесного и земного знает. А какие мы секреты знаем? Вся мир, красота, прекрасный мир, который химия, физика, биология, и космос, и все то, что нас обхватывает, мы сколько его знаем. И тайна, мир полно тайного. И все вот это тайного, кто знает, вот это Корану он не спасал. Представьте, что наши дети эти тайну знают кое-что от него. Они будут сами грамотными, они физиками будут, они химиками, космонавтами будут, иншаллах, все в них будет. Какая красота в мире, как Творец это все создал. И как также красота и в его Коране. Но самое главное, чтобы наша задача, чтобы детям вложить уважение, любовь. Если они полюбят эту книгу, то, иншаллах, происходит чудо. И для них все препятствия, которые есть, для них будет легко быть. Та'алам фата вал'уду ратабун, джисмун лаинун вакнун салимун, якфика айзан ва шарафан,
وأنت تقول وآخرون ثابتون. Изречение такое стихи арабский очень красивый есть, говорит: учись, парень, пока ты молодой. Веточка сырая, его разные формы можно сделать. У тебя тело гибкое и память чистая. Гарантированно будет тебе уважение и почет в жизни, и ты будешь говорить, и другие будут слушать тебя. Поэтому, альхамдулиллах, не останавливайтесь. Аллах Табарак в Коране очень красиво говорит: «Сабику иля махфирати мин раббикум». Стремитесь, состязайтесь, состязаться. Не останавливаться, состязаться. Аллах Табарак Тала tilaklarimizni qabul etsin, bolalarga tawfiqlar bersin, shu davomli ish bo'lsin. Oxiru davona alhamdulillah. Bizde vaqtimizni sarf etу. Бұл балалар biz qabirda yatқан vaqtdala bizning үшін dua qilib turhalar, bizning izgi ғамәл kitaplarımızga ғәмәлләр yazıla barasaq. Балаларыбыз izgi bulğun üçün o Kur'an'ды bilirge teyişler. Şuğa mana бүгінгі сара alhamdulillah балалар келген Kur'an әлбетте ол ярыш ол не генә сара гына инде ул. Ләкин бында әлимен айтып киттеләр, дөрес әйттеләр. Kur'an'ды ятлау ул беренче мәсьәлә, икенче мәсьәлә ана шул Kur'ан буенча яшәй белү. Kur'anның кадерен белеп яшәйек. Балаларга гына түгел, үзебез дә өйрәнәйек. Мана күп кешеләр үзләре өйрәнергә теләмәйдер, нимәгәдер. Үзебез дә өйрәнәйек һәм шул Kur'ан буенча яшәргә тырышайык. Кунаклар, кадерле балалар, авылдашлар. Ана әле көннәр бик исте торды бит инде. Шушы авыр көннәрдә балаларны җыеп, үдегетнең мәсҗидләрендә аларды Kur'an укырга өйрәтеп, аларга Kur'аннан сүрәләр өйрәткән өчен иманнарга зур рәхмәт. Менә миндә менә бу битендә әле ярышка килделәр без. Мин аны олимпиада дим. Олимпиадаларга, район олимпиадасына балаларны әзерләгәндә үзебез өйгә дә чакырабыз, мәктәптә дә эшләйбез, әйбет. Ниләр генә кыланмай торган ик. Һәр вакытта да беренче урынны алып булмай. Кемдер беренче урынны ала, кемдер гран-при ала. Кайберләре просто катнаша, шуннан үзләренә рәхәтлек ала. Хәзерге вакытта менә 1 сәгать эшләгән шәһәр укытучылары, минем внукларым әйбет, укытучыларга йөрүләр 1 сәгатькә 1000 акча алалар. Менә авыл укытучысы, мәсҗид әһелләре бер тинсезгә эшләйбез әйбет. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен, Аллаһ Тәгалә бездән риза булсын. Худай Тәгалә безгә шулай эшләргә ярдәм берсен. Хөрмәтле балалар, мин балаларга әйтәм инде. Коръәнне укырга өйрәнү әйбәт эш. Ну Коръәнне укырга өйрәнгәннән тыш, бит Коръән белән гамәл кылырга тиешбез. Әти әни безгә карата ихтирамлы булырга, бер-берегезгә карата ихтирамлы була әйбәт. Күршеләр белән матур мөгамәләдә яшәргә, туганнарыбызга ихтирамлы булырга әйбәт. Улы кешеләргә ихтирамлы булып, бәләкәй балаларга ихтирам булу. Менә шушыны без әгәр дә өйрәтсәк, бәләкәй балаларга ихтирамлы булу, зурларга ихтирамлы булу. Армияга барганда яңа килгән балаларны төрлечә ызалатмаслары. La ilahe illallah. Her başalarınızı kutluyoruz. İlk balalarda da bulay halklar yılmay turgany cemaat bugün Allah Teala biz ecel karanlığından çıkardı. İman nurları bilen zinnetledi. Elhamdülillah balalarımızga tevfik nasip etseydi. Fahim zihinlerin kuvvetleseydi inşallah Allah Teala bizning sözlerin dürüst anlap, Allah Teala bizni aklap, zurlap, birlep, donlap, yaşarga nasip ve müyesser kılsaydı. Elhamdülillah Rəssəyi bizgə, bizning tübəklərdə Başqırtistanğa, Tatarstanğa, Şiləbik tübəklərində, Orenburg yoqlarında Allah Subhanahu Haq Teala bizning sələmləri görə biz cəmaat. Xalqları biz imanğa kilə, hətta qərəblərdə, Pakistanlarda yürügən vaxtda başlansa mında başlanırdı. Bizdə bilim var, sizdə iman nuru var. Gajablanələri, elhamdülillah. Kamil iman, ihlas, көңіл тигіз түгел kılsaydı, bulsaq idi Allah'ı bizning suyuğunda. Bugünkü mübarek ayları Allah Teala bizning için iminlik, iman, selametlik, musulmanlık, izilik ve doğrulukta öterge nasip eyləsəydi. Bugünkü günlerde
миллиардтан да ашкан сафадан балалар һәр елны бу айны каршылап алалар. Миллионнан да арткан хаҗилар баралар, мөкаддәс Мәккәгә хаҗ кылалар алар. Кәбәне 7 кат агалар, Арафат тауында сәҗдәгә баралар, корбаннар шалалар. Һәм бездә туганнар мүбәрәк айларда һәммәбез сәҗдәдә, һәммәбез намазда булалсак иде без якынрак Аллага. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә без җыя җәлеп итә. Аллаһ Тәгалә без бер. Бездә бердән булсак иде, бердән булсак иде. Бергә булсак иде, гыйбадәтләр кылсак иде, әҗр савап җыйсак иде, хак мусулман булсак иде. Иншаллаһ, машаллаһ. Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Kadirli balalar, ata-eseler, din ehilleri, konaklar, bütün tanebet, bütün tanebet esya karından yaratılgan. Ul ten 4 ay boyunca uyuşkandan hüyek yaratılıp, it yaratılıp, kişinin ağzaları bulup, embriyon olup kala. 4 ayda ferişte kilip bizge yen biri, yen hemten bütün mahluklarla biriyle amına kişiye teninen hem yenden başka akılla biriyle. Şulaydı kişi üst ürüşten türü. Ol Hristiyan dininde bütün dinlerde şulay. Teli, duşa, razum. Eğer de ese vakıtı itkes balbalana toğdarıp ona alık birmehe, vakıtında hüt pişirmehe, birmehe balbala zəğif olup üse, onun ağzıları tüssüz bula, balbala yaxşı etip üselmay. Hem şulay yok, eğer de bul yenge, biz ata-eseleri, biz din ehilleri, eğer de terbiye vermehek, Allah adamın varlığın, birliğin üretmehek, dini terbiye vermehek, bol bala zəğif bulup üse. Hem bütü de bilebid, bizim tenebid vakıtlısına verilgen, bol fani dünyalı ala, hemen bizim yenibid, akıllыбыз, izgi işler bilen, hem nasar işler bilen, ahiretke küse. Demek eğer de kişi bala terbiye almaha, dini terbiye almaha, ol zəğif olup teki dünyaya küse. Bir nasar orunga kirüvü mümkün. Aradığız bilemiz, İmam Muhtasip attığı, İmam Muhatib attığı, Российский Исламский университет, Стерлитамский медресе, Татария медресе, бывший глава города Салавата, bütün абзыйлар, улы абзыйлар, имамлар, bu мероприятие bizning общее выступление azgina uzoqroq bo'ldi. Но bu için необходимо muhim. Ne için muhim? Cemaat. Her bir struktura cemaat bunun ma'nosi zor komanda, edepli, tertipli, obro'yli komandalar inşallah. Şolay bo'lsin, barizga rahmat. Aytib ketasiga rahmat. Былтыр конкурс өткөрдік. Конкурс өткөргөн соң, алхамдулилlah, қазір Құрбан байрамы жетіп келе. Айтам, дуа кылдым. Айтам, Аллаһ Таала Құрбан байрамы өткөргөнгө жардамын бер. Аллаһ Таала. Өстөлүнө ябырга жардамын бер. Шул дуаны гана кылганым, 2 күндө мешітке бір оба келип кирди. Сарык суям, өстөлүнө вис жабамды. Аллаһ Таала өстөлүнө вис жабап берди. Әле бүгін Гүлжат ханым белән отырабыз. Нені программа составляйтып, бір абзый келди Янурстан. Менің балаларым Құрбан байрамына шошы ауылыбызда иншаллах құрбан салалар ve üstелін жабалар дейді. Мына мағынасын көресізмін. Былтыр конкурс өткергенде әзірек Ильшат Хафизи, біздің Мұхтасибізге зор рахмат. Менің ең самый большой спасибо хочу сказать среди людей Ильшат Хазретке Мұхтасибқа. Былтыр велосипедтерimiz oldu, telefonlarını oldu, yardım, sarık suyup siverse de, oqsağın olsa bütün kitaplar, ana böлеклер, ana kılar tipografiyasından Аллаһ Таала рахмат, игенсе рахматым аңа. Потому что дин буенча шуштай мероприятие өткөргөндө компьютер, телевизор, Facebook, управление, нелер администрация, участковый барысы да белелер, андан нык зор ярдәм безгә. Алхамдулиллах, как руководитель района параллеги нык зор ярдәм. Әле бүгенге көндә, бүген мына шушы бүгенге проведение конкурсы параллеги среди детей, алхамдулиллах, бу ел жеңил булды.
Илшат хазират группага язганда, WhatsAppка язганда, Мелеуздагы мусульманнар, предприниматели, магазин тоталар, велосипеды, мотоцикл продают. Мана өз велосипедне Мелеуздан мусульманнар жибердилер хайры садака дип. Быйыл бит деньги очень мало вложили. И шуннан Илнур хазират дегенде турайын, Илнур хазират Ишимбайдан Илнур хазират преподаватель. И на второе место сенсорные телефондар алып келди. Китапларны подарокка Илшат хазират алып келди. Шуннан бир 4 күнлек иртән турында ният кылдым. Әйтәм, Аллаһ Таала хәзер бит ит керек, балаларга, пулыкка, күстәнәскә. Абиттан соң көзәннән Орал хазират звонды. Зигановкада бер мусульман авызы барды, газетта укыганда, Янурста Коран конкурсы дип, балаларга өстәлгә ит кирәкмәй микән ди. Мин бер сарык сөярем ди. Кисә Зигановкадан сарык сөйп китереп киттеләр. Моны мәгънәсе нәрсәдә? Аллаһ Тааланың юлында, аның изгелегендә ниятең белән шуның белән йөрсәң, әдәп, тәртип, Коран, балалар, әтиләр, әниләр, халык изгелек Аллаһ Таала юлыбызга виз тезеп салган. Быел үткәрү бик җиңел булды. Быел үткәрү безнең булдар беренче үткәргәндә нира булган иде, расходы большие были. А менә быел уже группа, уже стәрләр, Мәләвездә виз беләләр, уже подароклар, велосипедлар, телефоннар, китаплар, итләр виз уже килеп җиттеләр. Менә мәгънәсе нәрсәдә? Аллаһ Таалага ниятебезне белә, аның изге китабын зурлауны белә. Шуның өчен үзе быел безгә виз тезеп тасалды, алхамдулилlah. Барыгызга да рәхмәт, бисмиллах. Конкурсыбызды, Коръән конкурсыбызды асык дип игълан итәбез. Кадерле, хөрмәтле балалар, сезгә барыгызга ла тел аскысы сорайым Аллаһ Тәгаләдән. Барыгызда матур итеп, үзегезнең тырышып, укып, әзерләнеп килгән Коръәннәрегезне матур итеп укып, ятлап күрсәтсәгез, матур урыннар алып, еңмәй калганнарыгыз танауыгызны төшермәй, Алла берсә, киләсе елга тагы да ныграк әзерләнергә сезгә стимул булыр. Шулай итеп, Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтеп, Аллаһка тапшырып, конкурсыбызды асык дип игълан итәбез. اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو آملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان رحمن يا رحمن Помогим я, Рахман, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи меня Кур'ан. Рахман, я Рахман, الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر
لا إله رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو آملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن أصبقي ما يدوشو نبني ما يوسيتي نوتشي قرآن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو آملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان رحمن يا رحمن بمجيني. Üçüncü orun İkramov Amir. İkramov Amir kaya? Kur'an böyle gitine. İnşallah Kur'an yoklar. Anda yakşırak tatkiler. İkinci orunga Sarbulatov Süleyman. رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن Hafiz Süleyman. Kur'an okuduğunsa 7 yaştan 11 yaşa kadar. Üçüncü orun Ivanova Adela. Ivanova Adela. رحمن رحمن ساعدني Tayyibulina Meryem. Tayyibulina Meryem. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن Birinci orun Dilmuhamedova Meryem. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن Üçüncü orun İslam Abdullin. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن İkinci orun Yusupov Ali. رحمن رحمن ساعدني يا Birinci orun Kaybolsapet Tayyibulin Ahmet. قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن Barazaldı rahmat, Allah'a da rahmat. Bundan orkadayız İsat Havizi. Yıl sayın bizga yardım ete inşallah. Два, три, четыре года, третий, четвертый здесь работаем. Альхамдулилля, бізге работает приятно, прекрасно. Ауылымызда Гүлнұр ханым, Гав клуб, үйлерден, қыздардан руководит. Художественное руководстводан, иге работает за культурой. Курбан байрам, ораза байрамы, все мероприятия она организует, помогает. Альхамдулилля, раббил галамин. Барызға зор рахмат, Исат Садетке, Гүлнұр Садетке, ауылымызға, Эсматаларға, барымызға да Аллах Тағаланың бәрәкәті барымызға да болсын. Жерімізге, халқымызға, туғандарымызға, зияратларда жатқан мәрхүмләріміз шатланып жатсын. И мы должны быть готовы к этой встрече каждое мгновение своей жизни. На этом конкурс окончен. До свидания. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن